Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Кыш гриппын республикадагы тагын 3 авылда таптылар. Кайсы торак пунктларда карантин игълан ителгәнен Айза Шаймарданов белә. Чаллыдагы парк ни өчен хайваннар зиратына әйләнеп бара? Законсыз этләр каберлеге турында Райля Вәлиуллина. Бөек Ватан сугышы ветераннары телевизор карарга тилмере. Карап утырам да, бер нәрсә күрсәтмәгәнчә ишим, җылап утырам. Ни өчен бердән-бер юанышларын югалткан ветераннарның телевизион антеннасын төзәтмиләр? Айгөл Бәдрезинова репортажында. Ефәк юл буйлап сәяхәт. Килсәң, беренче атмый булай. Суксам тибә. Изге Болгарда дөяләр ничек итеп тарихка алып кайта. Аларны Нияз Рахман күреп кайтты. Кыш гриппы таралган авыллар саны арта. Ул Буа районындагы 3 авылга да үтеп кергәне. Ташкишу, Түбән Наратбаш һәм Вольнистан авылларында карантин игълан иттеләр. Исегезгә төшерәбез, моңа кадәр Татарстанның 5 районы Шүпрәле, Кайбыш, Тәте, Шапас һәм Кама тамагында да кыш гриппы ачыкланган иде. Хәзер әлеге авылларда кыш кортны тышка чыгармыйлар, торак пунктларга һәр машинаны тикшереп һәм дезинфекция ясап кертәләр. Безнең хәбәрчеләребез бүген карантин игълан ителгән Апас районының Каратун авылында да булып кайтты. Монда һәр машинаны аерым тикшереп, дезинфекция ясап үткәрәләр. Зур йөк машиналарын да кирәк икән җиңел автомобильләрне дә карарга мөмкиннәр. Искәрмә юк. Сельсовет документ сораганы, кайтканда кирсәм ярыймы? Бу урта Балтай чаты дип йөртелгән урынына узучы 2 елда Чувашиягә илтә. Татарстанга кыш гриппы нәкъ шуннан килде бит. Шуңа да һәрберсен тикшерү зарур. Монда ветеринария полиция постлары хәзер республиканың 5 урынында оештырылган. Безнең хезмәт монда тора. Шит региондан кирә торган җикле машиналарын туктатып, аларны карап, кышкыртлар, кыш итләре һәм башка төрле итләр алып килә торган карап кертмәү һәм дезинфекция ясап җибәрү шассиларын. Җикле машиналарның. Әле моңарчы очрадымы кышкырт тиягән, я булмаса кыш ите, йомырка тиягән ниләр очраштыргалыймы дип әйтәм. Аласыз. Менә бер атна торабыз. Бүген көнгә әле безгә андый кирә торган шартлар булмады. Авылларда катгый рәвештә карантин игълан ителгән бу Каратун авылы. Монда урамда бер кышкыртны да күрмәссең. Халык хәтта безгә дә тавыкларын күрсәтергә теләмәде. Терлекләребезне чыгармыйбыз инде. Бер кая шунда ияларында торалар, зур ди сараебыз бар. Шунда яшиләр торалар. Башарларга эшәргә бирәбез. Безнең алар урамга чыгып йөри торган казлар да түгел, шибиләр дә урамга чыкмыйлар безне. Үзебезнең территориядә гына торалар. Һәр бер җиргә кереп, аңлатып, памяткалар тапшырып, куллар куйдырып, менә шушындый эшләрне бергә бит исепница белән берлектә бергә шушындый эшләрне алып бардык. Каратун авылына кыш гриппы нәкъ Чувашиядән килгән дигән фараз бар. Монда күрше республикадан күпләп тавык үрдәкләр сата торган булганнар. Тавыкларны шулай дип әйтим, нәйди? Урмардан килеп саттылар, шулардан алдык. Урмар Чувашмы? Чуваш. Балай алар бик матур үстеләр, без аларны күптән инде суеп урнаштырдык, морозилкага тутырдык. Ветеринарлар алып сатарлар белән дә көрәшә, кыш гриппын таратуда аларны гаепләйм. Бар шәхси эшмәкәрләр, безнең әйткәндә санга сукмаучылар, безнең белән эш итмәүчеләр, алар бүгенге көндә машина белән кермиләр, күргәнегезчә. Алар җиңел машина белән кереп, халыктан заявка җыялар. Һәм дә китереп бирәләр җиңел машиналарга тиеп. Хәзер төп бурыч читтән авыруны кертмәү һәм карантин игълан ителгән авыллардан гриппны таратмау. Апас районыннан Айза Шаймарданов, Рамил Гарифуллин, Яңа Гасыр каналы. Чаллыдагы милли паркы йорт хайваннары зиратына әйләнеп бара. Этләрнең законсыз каберлекләрен бу яшел зонага җилеккә килүчеләр күреп алган 4 аяклы дуслары күмелгән җирне чардуган белән әйләндереп, кабер ташлары куючылар да бар. Бу законсыз эш өчен штрафлар каралса да, эт хуҗаларын административ җәзага тарту бик кыен эш диләр. Кабер ташындагы эт сурәте буенча гына аның хуҗасын табып булмый ди белгечләр. Милли парктагы йорт хайваннары каберләре нинди аяныч нәтиҗәләргә китергә мөмкин соң? Бу хакта Райля Вәлиуллина.
Елена Орлова урманга гүмбә җиләк җыярга ешри. Әмма бу баруында ханым җилеккә түгел, каберләргә тап булган. Чардуганнар белән дә кеше түгел, эт каберләре әйләндереп алынган. Пошла в лес, это ягоды собирать. Собираю. Тыныч кына җиләк җыеп йөри идем. Ниндидер агай бер күреп алдым. Якынрак килдем. Кабер ташы тора, чардуган белән әйләндереп алынган. Ташка эт фотосын ябыштырып куйганнар. Астына яшәгән елларына кадәр язганнар. Янына ук барырга курыктым. Каберләрне зиярат кылырга йөриләр, хайваннар күмелгән урын чиста. Зиярат түрендәрәк Дюша кушаматлы доберман ята. Икенчетнең исә исеме язылмаган. Хуҗасы иҗади кеше ахры. Кабер өстендә этнең рамлап алынган фотосы һәм хәтта чәчәкләр дә бар. Әмма хуҗа бер нәрсәне күзендә тотмаган. Россиядә хайваннарны рөхсәтсез күмү тыела. Конечно, понять, почему население... Халыкның ник булай эшләвен аңламыйм. Хайваннарны урманда күмәргә ярамый. Алар законны боза. Бер көтмә төзәячәкбез. Эт хуҗаларына штраф салыначак. Штрафның күләме 5000 сум, әмма бу санның кешеләрне куркытуы шикле. Этнең фотосы буенча хуҗасын табу да шактый кыен эш. Кеше туганнары өчен күпкә җитдирәк акчалар сарыф итүчеләр дә бар. Интернетта үлгән йорт хайваннары өчен гранит кабер ташлары да сатып алырга мөмкин. Бәяләре 20 меңгә җитә. Эшмәкерләр акча эшләгән арада ширкә вәкилләре ни дип әйтергә дә белми аптырый. С точки зрения православной, необходимости в таком кладбище. Православиедә мондый эш хупланмый, хайваннарны кешегә ошатып күмүне гөнаһка тиңләргә мөмкин. Йорт хайваннарының урман эчендә күмелүе экологиягә дә начар йогынты ясарга мөмкин. Эт калдыклары, җир асты суларны пычрату ихтималы да бар. Хайванның үлеменә сәбәпче булган вирусның да таралу куркынышы бар. Җирдә озак саклана торган вируслар бар. Мондагы туфракны эшкәртергә кирәк булса, авыру таралачак. Закон буенча үлгән йорт хайваннарын яндырырга кирәк. Чаллыда бу шәһәр коммуналь хуҗалыгы өстендә хезмәт түләүле эткә 1000, мәче өчен 700 сум түләргә кирәк. Чаллыда йорт хайваннары җиратын инде берничә ел элек тә күргән булганнар. Милли парк зур, шуңа да каберләр әле тагын табылырга мөмкин. Чаллы телевидениесе ярдәме белән Ролия Вәлиуллина, Яңа гасыр каналы. Түбән Камада балыкларга тыңгы бирмиләр. Активистлар берничә ай элек Птичье күленә балык җибәрде. 1000нән артык карп, ак амур, хан балыгы һәм кызыл канат тиз арада сулыкны үз итте үрчи дә башлады. Ләкин тыныч тормыш озакка бармый. Яр буйларына браконьерлар килә башлаган берәүләр тыныч кына яр буенда кармак салып балык тотканда, икенчеләр йәтмә куя балыкларны үтерә. Ләкин намуслы балыкчылар аларга каршы көрәшә дә башлаган. Яр буйларын тикшереп торалар икән, куелган йәтмә сөрәкәләрне юкка чыгаралар. Ребята позвонили, сказали, что... Узанатнада яр буенда 8 ятмәгә тап булдыганда бик күп үле балык бар иде. Аларны тартып чыгардык. Алга табада браконьерлар белән көрәшәчәкбез. Балык җибәрүне дә дәвам итәргә уйлыйбыз. Берничә елдан күлдә балыклар күп булыр дип ышана. Сорман районындагы Дүсем авылы халкы күпердән зарлана. Аның аша үтүне Сират күпере аша чыгу белән тиңли. Машина хуҗалары матди зыянны исәпләп бетерә алмый, шул күпер аркасында тулы бер урамның чүбен түгүгә кыенлык туган. Берничә йорт дөньядан читтә калган кебек яши. Сабырлыгы беткән халык безнең редакциягә шылтыратып ярдәм сорады. Дүсем халкының проблемасы кайчан чишеләчәк, соң Филүзә Хәмидуллина белеп кайтты. Куркыныч инде керергә куркалар олы техника. Лилия Хасаншин әлеге күпер аркасында иң күп зыян күрүчеләрдән. Инде берничә тапкыр машинасын бәрдергән. Күпер узган гасырның 80нче елларында ук салынган. Башта 2 генә торбадан торса, соңыннан тагын берничәне салып күперне киңәйтәләр. Бу күпер 2 урамны тоташтыра. Бер ягында ни бары 4 кенә йорт һәм зиратка юл. Күпернең төзелешен заманында Фируза апа Хасаншина башлап йөри. Ул бу урамның иң өлкән кешесе. Мин анда сорадым, дөрес сорамаганмын. Көтү кешеләргә ошарга иттергә барганда кеше чыгарлык булсын иде. Һәм зияратка кеше күмәргә барлык жол булсын иде дип күтәреп насыйпка белән. Кем белән техниканың булай күбәясен, вакытта техника юк иде инде. Күпер биктар өстәвенә урыны белән җимерелә дә башлаган. Авыр техника гомумән бирегә керә алмый. Менә мусоркага интегәбез. Мусорка керә алмый. Тегендә хатлы ап парабыз инде мусорканы. Или ташка белән җөртәбез инде шунда. Шуның аркасында авылның бер урамы дөньядан читтәшкәндә яши хәзер. Дүсем авылын икенче төрле күперләр авылы диләр. Монда барлыгы 4 күпер. Һәм аның эчесенә инде капиталь ремонт ясалган. Иң начар хәлдә менә шушы күпер генә кала. Авыл халкы бигрәк тә кыштан курка. Кар яугачтан биредә машина белән гомумән дә үтеп булмый диялар. Инде унлап машина менә шушы торбалар аркасында зыян күргән. Әлеге күпер авыл балансында җитәкче сүзләре буенча күперне киңәйтеп була. Киләсе елга инде моны күперне әлән дип проблема түгел. Үзара салым акчасына карап, киңәйтүне планга кертәрбез. Шул. Бу әллә ни чыгымлы да эш түгел дидиләр безгә. Монда инде бик күп затраты кирәк түгел. 1-2 труба куярга да, булай самообложение хисабына может район бюджеты ярдәм итер. Ясапла. Авыл халкына сабыр булып тагын бер генә кышны чыгарга кала. Сарман районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.
Менә сез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруын карый аласыз. Менә кайберәүләр андый мөмкинлектән мәхрүм. Казанның Дәүри урамы 20-нче йортта яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераннары безнең редакциягә ТМВ каналын карый алмыйбыз дип борчылып шалтыратты. Көчле давылдан соң түбәдәге антенналары ватыла. Идарәче компаниягә хатта юлап карыйлар, нәтиҗәсе булмый. Ветераннар янына бүген Айгөл Бәдретдинова юл тотты. Җырлыгында карыйдык, татарча тапшырулардан. Элек күрсәтә иде. Күрсәтә иде. Хәзер юкмы? Хәзер юк. Хәзер юк. Алар бөтенесе бар иде. 88 яшьлек сугыш ветераны Махруй Хайруллина ТНВ каналының иң тугры тамашачысы. Телевизордан ул гел татар тапшыруларын гына карап барган. Әмма бер ай элек давылдан соң йорт түбәсендәге антеннага зыян килә. Шуннан бирле урамга да чыкмаучы ветераннарның тышкы дөнья белән бердән-бер элемтәләре югала. Күрсәтмәгәнсән нишәтәсең? Карап утырам да, бер нәрсә күрсәтмәгәнсән ишим, җылап утырам. Җылыйммы, җырлыйммы? Иптәшемдә сугыш ветераны авырый, берни аңламый, телевизор бердән-бер юанычым иде ди Махруй әби. Сугыш күчергәнемме? Аллаһ Тәгалә белә дә, үзем беләм. 10 яшь идем мин сугыш башланган вакытта. Кияүләре идарәче компаниягә мөрәҗәгать итеп карый. Телефондан сорагач управляющая компанияга төзәтергә дип антеннаны алар, бездә антенчик юк, не предусмотрен диләр. Шуның өчен без бер нәрсә эшли алмыйбыз. Шуңардан соң яздым мен письменный хат, чтобы белергә документально, что алар эшләсе килми. Әмма җавап хаты килми. Тамам аптырагач, алар антеннаны үзләре дә ремонтларга әзер була. Моның өчен махсус белгечләргә дә мөрәҗәгать итәләр. Әмма әлеге йортның гомуми милке булып саналган антенна түбәдә урнашкан, анда исә үтү юлы юк. Йозак эленгән. Иске коллектив антеннадан бу йорттан нибары 2 фатир гына файдалана икән. Моның өчен алардан түләү дә алынмый. Шулай да идарәче компания җитәкчесе без ветераннарга ярдәм итүдән баш тартмадык ди. Димәк, антенна көчәйткеченә инде заказ бирелгән, ул идарәче компаниягә 3800 сумга төшәчәк. 15-20 көннән урнаштырабыз. Урнаштырмасак, шәхсән сезнең алда җавап тотачакмын дип ышандырды безне идарәче компания җитәкчесе. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда меңләгән ирот алимент түләүдән качып йөри икән. Бурычлары миллион сумнар белән исәпләнә. Бүген Бердәм Россия партиясе оештырган җәмәгать советы утырышында ваемсыз әтиләр турында сөйләштеләр. Әлеге проблеманы чишүдә кулланылган алымнарга бәя бирелде, яңа тәкъдимнәр дә кертелде. Проект саларында инвалид бала тәрбияләүче гаиләләр турында да сөйләштеләр. Мәхәббәт һәм тугрылык символы булган Петр һәм Феврониягә Казанда һәйкәл ачу турында да сүз булды. Сумма задолженности. Республика буенча бүген барлыгы 3 миллиард сумга якын бурыч исәпләнелә. Димәк, әниләре белән генә яшәүче бик күп бала әлеге акчаны ала алмый. Гаиләне ташлап киткән аталар исә балалары яхшы яшәсен өчен аларны түләргә тиеш. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Тарихта беренче тапкыр бронза медаль. Башта отбор булды Казанда, Россияны бичендә без командасы. Аннары Чикагога киттек. Дөнья күләмендә беренче тапкыр медальләр юлап кайтучы футболчылар белән Илдар Сафиуллин да очрашты. Ефәк юл буйлап сәяхәт. Тисән беренче атмый булай. Суксам тибә. Изге Болгарда дөяләр ничек итеп тарихка алып кайта. Аларны Нияз Рахман күреп кайтты. Гадәттән тышкалларны бетерүгенә түгел, булдырмый калу мөһим. Моның хакында бүген Россия гадәттән тышкаллар министры Евгений Зиничев белдерде. Ул видеоконференция режимында барлык төбәкләр белән халык иминлеген тәэмин итү мәсьәләсе буенча киңәшмә уздырды. Анда Алексей Песошин катнашты. Федераль министры янгынга каршы һәм инженерлык куркынычсызлыгына җитди игътибар бирергә кушты. Ил президенты кушуы буенча әлеге мәсьәлә төбәк җитәкчеләре контролендә булырга тиеш. Татарстан егетләре хәрби хезмәткә кереште. Язгы чакырылыш тәмам. Нәтиҗәләре турында бүген комиссар Сергей Погодин сөйләде. Татарстанда быел белемле егетләргә өстенлек биргәннәр. Беренче тапкыр 8 кеше эра хәрби технополисында хезмәт итәчәк. Тулаем республикадан армиягә 3200 егет китте. Чакырылыш үзенчәлекләре турында тулырак Лейсан Сабирова. Хәрби чакырылышның футбол буенча дөнья чемпионаты белән туры килүе аңа комачау итмәде. Барда үз тәртибе буенча һәм вакытында узды. Айрат Равилов Севастопольдә хезмәт итәчәк. Мин уйламан идем, безнең моннан шай затачакларын, шундый бик күркәм бәйрәм ясап.
3200 Татарстанлы илнең төрле почмакларына хезмәт итәргә таралышты. Яртысы кыры җир гаскәрләренә, 13% диңгез флотына, тагын 10% стратегик ракета гаскәрләренә алынды. Беренче тапкыр 8 Сочига оборона министрлыгының махсус хәрби технополисы Эрга озатылды. Общее направление. Хәрби дәрә кушу буенча егетләр фәнни бурычлар белән шөгыльләнәчәк. Һәр кешегә аның әзерлегеннән чыгып, физика, математика буенча конкрет бирем биреләчәк. Быелгы чакырылыш тагын бер яңалык белән истәлекле. Моңа кадәр сәламәтлеге аркасында хәрби хезмәткә алына алмаган егетләр быел кабаттан тикшерү узып армиягә китә алды. 30 егет соң булса да 10 булсын дип кирза әйтеп кияргә карар кыла. Кулларына хәрби билет алган егетләр дә искәрмә булмады. 2017 елның 29 декабренә гамәлгә кергән канун нигезендә 18дән алып 27 яшькә кадәр егетләргә кабаттан үзләренең авыруларын расларга туры килде. Хәрби көчләрдә хезмәт муниципаль һәм федераль структураларда эшләү өчен мөмкинлекләр бирә. Егетләр кабаттан медицина тикшерү узып, армиягә китәргә карар кылды. Әти-әниләр борчылып тормасын диләр хәрби комиссариатта. 43 часть республика районнары карамагы астында. 26 июльдә берничә район делегациясе Севастопольгә барачак. Хәрби диңгез флоты көне уңаеннан егетләр белән очрашачак. Ләйсан Сабирова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Социаль шелтәрләренә файдалы мәгълүмат тарату өчен куллану командада эшләү Татарстанда халык хуҗалыгы һәм дәүләт хезмәте президент академиясенең җәйге кампусы үз эшен тәмамлый. Бу көннәрдә катнашучылар проектларын яклый, үз эшләрендә ниләр тәкъдим итәләр соң бу хакта алдагы материалда. We want all of you to find your soulmate in Ranepa Summer Campus. Кампуста һәркем үз фикердәшен табуын телибез дип аңлата үз концепциясын бер команда. Алар биредә 12, барысына да бер бурыч. Кампусны таныту буенча проект әзерләү. Бу команда видеоролик төшергән. Дөньяның төрле почмакларындагы кешеләр кампуска эләгү теләге белән уртаклаша. Мы хотели донести мәгълүматның ничек тиз таралуын күрсәтәсебез килде. Танышларыбызга гына кампус турында әйттек. Бу максатларда социаль челтәрләрне куллансак, нәтиҗә нинди булачак? Кампусның брендын булдырырга теләсәк, әйтик, махсус билгеле киемнәр турында уйланырга кирәк. Пакистанга кайткач горур итеп, җиге кампусның футболкасын киеп, аның турында сөйли алыр идем. Үз проектларында мәгълүмат тарату өчен иң нәтиҗәле корал итеп социаль челтәрләрне күпчелек командалар күрсәтә. Кайберәүләр танылган блогерларны җәлеп итәргә тәкъдим итә. Бәяне катнашучыларны укыткан белгечләр бирә. Иң кызыгы егет-кызларны бу проектларда җәйге кампустан үз тәэсирләрен күрсәтә алулары. Биредә алар бүтән мәктәптә бирелмәгән белемнәрне ала. Иң яхшы проект авторлары президент академиясендә укуга ташлама алачак, ә инде иртәгә кампус үз эшен тәмамлый. Лейсан Сабирова, Лина Зинатуллина, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Сәләтле яшьләрнең бер төркеме исә Кырым тамашачысы күңелен яулады. Ярым утравда Созвездие Йолдызлык республика музыка фестиваленең гастрольләре узды. Иң талантлы җырчы, биюче һәм нәфис сүз осталары исә Бакчасарайдагы гала концертта чыгыш ясады. Татарстанның 20 районыннан килгән балалар ай дәвамында ярым утравдагы лагерьда ял иткән каникулларын гастрольләр белән берләштергә уйлаганнар. Кырым тамашачылары республиканың яшь талантларын ничек каршы алды соң тулырак Раилә Белүлина. Концерт башланырга санаулы минутлар сәхнә артында ыгы-зыгы. Яшь артистлар күзгә каршында бөтерелә. Тиздән Бакчасарай тамашачылары каршына чыгасы. Булат Саба районыннан яшь булуына карамастан сәхнәдә инде күптәннән Кырым сәхнәсендә чыгыш ясау бәхет ди. Я решил заняться искусством. И первым делом я начал заниматься танцами. Матур итеп бизәлгән сәхнә, заманча экраннар һәм профессиональ алып баручылар, алары да Йолдызлык фестиваленең элекке лауреатлары. Хәзер яшь йолдызчыкларның Кырымда үз тамашачылары да бар. Концертны һәр ел сайын көтеп алабыз диләр. Меня связывают родственные души. Казан белән мине туганлык җипләре бәйли, абыем шунда яши. Бу юлы артистлар табигый декорация, Бакчасарай пейзажлары фонында чыгыш ясады. Татарстанның 20 районыннан җыелган балалар үз сәләтен Севастополь, Артек һәм Балаклава сәхнәләрендә күрсәтте. Поверьте, Сәхнәдә чыгыш ясаган һәрбер бала белән горурланабыз, алар чын мәгънәсендә иҗади шәхесләр. Сәхнә түрендә Татарстан һәм Кырым балалары, Татарстан йолдызчыкларының уңышларын күреп кырымлылар да илһамланган. Концертлардан соң ярым утрауда балалар иҗаты яңа сулыш алган. Баба милләттә яшәйбез, бер яшәйбез. Бүген бу яшь балачыклар килгән Республика Татарстандан hep bizga ko'rsatadilar o'z odatlarini.
эти две культуры. Казан һәм Кырым татарларының мәдәнияты башкалардан аермалы буларак үзгәрешләр кичермәгән. Борынгы сафлыгын һәм яктылыгын саклап калган. Иҗат ерак араларында якынайтырга сәләтле, шуңа да Созвездие йолдызлык фестивале концертлары традициягә әйләнер дигән өметтә калалар. Кырымнан Ройля Вәлиуллина, Дина Газалиева, Александр Ярашев, Яңа Гасыр каналы. Изге Булгардан Ефәк юл буйлап Спас районында хәзер тарихка дөяләргә утырып сәфәр кылырга мөмкин. Әлеге үзенчәлекле хайваннар фермасы үзе бер ханлыкка үрелгән. Дөяләр Булгарны шул кадәр үз итә, хәтта алар актив рәвештә үрчи башлаганнар. Фермада аларны баш саны инде 40-тан артып киткән. Татарстанда туган дөяләрне башка төбәкләрдән дә килеп алалар. Ни өчен Булгар җирен бу хайваннар шул кадәр үз иткән соң дөяләрне Нияз Рахман күреп кайтты. Любое животное любит ласку. Дөя фермасы җитәкчесе Марина бу хайваннар хакында сәгатьләр буе сөйли ала. Дөяләрнең үз холыклары бар ди. Они все разные по характеру. Тарих битләренә күз салсаң, моннан нәкъ менә Кытайга таба Ефәк юл узган. Казу эшләре Булгар җирендә бик күп дөя сөякләре барлыгын ачыклый. Әлеге хайваннарны транспорт чирасы буларак кына түгел, сугышта да атлар урынына кулланалар. Бу үрчәкләрне Калмыкиядан алып кайталар. Татарстанга бик тиз ияләшә алар. Фермада бүген дөяләр 40-тан артык. Монда бик актив рәвештә үрчи башлаганнар. Хәтта хәзер саталар әлеге хайваннарны. Быел 6 дөяне Россия төбәкләре һәм Казакъстаннан да килеп алалар. Караучылар дөяләр өчен барлык шартлар тудырылган ди. Ашау буенча да алар талымсыз. Сено не любят. Пешән бирәбез, фураж, барсын да яратып ашыйлар, су эчәләр. Мине ерактан уктанып киләләр. Бу бик акыллы хайваннар. Даем сено, солому, фураж. Дөяләр туристларда зур кызыксыну уята бирергә килгән балалар өчен бу үзе бер шатлык, чөнки кайберләр аларны моңарчы телевизор ашагына күргән. Күрдек алар бик зур. Алар тикерсәләр, аннары бөтен киемнәрне җуып булмый, аларны сразу ыргытырга ярый. Аннары дөяләр тикерәләр 5 метрга кадәр. Юк, тотып алмадым. Куркам шундый дөяләрне. Ләкин балалар курыкмыйлар, утыралар, фото ясыйлар. Барысы да яхшы. Кызык инде. Әйе, кызык булды. Арина Снуриев нәкъ туристларга дөяләр хакында сөйли дә, алар төкерә, я булмаса тешли дигән сүзләр безнең хайваннар хакында түгел ди. Аларны кыерсытмасаң билгеле. Шундый спокойный инде ул. Яшьләр менә постоянно. То есть Тиергә ярыймы менә ничек менә алар янына тиергә? Тисән беренче атмый булай. Суксам, то есть тибергә, тибә. Биредә хәтта тарихка чумырга мөмкин, хәтта берничә гасыр үткәннәргә әйләнеп кайтырга була. Элек Изге Булгар җирендә монда караваннар туктаган. Нәкъ менә мондалар бераз хәл алганнан соң кабаттан Ефәк юл буенча ерак юлга кузгала торган була. Булгар җирендә дөяләр ханлыгының нәкъ менә тарихи нигезгә корылган җитәкчеләре дә дәлилли. Әлеге урынны үз итүләре дә чираклы түгел. Выяснили, что на земле Болгар, оказывается, здесь проходил великий шелковый путь в сторону Китая. Алар бик үзенчәлекле хайваннар, һәрберсенең исеме бар. Тышкы кыяфәтләре белән аерылалар, хылыклары төрле, үз-үзләрен тотышлары белән нәкъ кешеләр кебек. Дөянең юныннан мендәр, юрган һәм башка төрле киемнәр ясыйлар, файдалы диләр. Хәтта сүтен савалар литры 3000 сум тора. Файдалы икән. Менә хәзер дөя сүтен авыз итеп карыйбыз, ничегрәк икән тәме һәм аерыла икән безнең гадәти сыер сөтеннән. Бернинди тәме әллә нәрсә аерылмый, йомшак, тәмле. Туристлар дөя ханлыгында ел дәвамында өзелмей, 1-7 яшькә кадәр балаларга керү бушлай, инвалидларга һәм пенсионерларга ташламалар каралган. Максат акча эшләү түгел, бу хайваннарны Татарстан җирендә үрчетү. Булгардан Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Студиябездә иң кызыклы спорт яңалыклары белән гадәттәге Илдар Сафуллин. Илдар, хәерле кич. Футбол буенча дөнья чемпионатында Россия җыелма командасы җиңүгә ирешмәсә дә, мин ялгышмасам, Мамадыш егетләре безнең кайдадыр чит илдә инде зур җиңүләргә дә ирешкән. Әйе, бик дөрес әйтәсең, бу көннәрдә Чикагода безнең Unified футбол буенча яшьләр арасындагы ярыш төгәлләнде һәм шунысы куанычлы, Татарстан егетләре Мамадыш командасыннан бронза медальләр белән кайтты. Димәк, өметләр зурдан. Бик зурдан дигән сүз. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Транстехсервис дает второй шанс для выбора автомобиля с пробегом. Заменим автомобиль в течение 7 дней после покупки. Гарантируем правильный выбор. Ведь у нас в наличии более 5000 автомобилей с пробегом. Подробности на сайте tts.ru. Ждем в нашем новом автосалоне автомобилей с пробегом ТТС Гарант. По адресу город Казань, Юдина, улица Бирюзовая, 38. Уважаемые абитуриенты, Казанский государственный аграрный университет объявляет прием документов на очную и заочную формы обучения. Ждешь скидок? Спеши в автоцентр
Марка Nissan на Чуйкова. Там Nissan Almera от 545 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Время жарких предложений в Азинавто. Только в июле автомобили «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей. Успейте совершить выгодную покупку на особых условиях. Азинавто, Минская 1, телефон 512 12 12. Внимание! Объявляется открытый конкурс «Туристический сувенир 2018». Подробности на сайте tursouvenir16.ru. Заведи «Ладу» летом и выгоду получи при этом. Гранту, Весту и X-Ray. Забирай у нас скорей. Выгода до 115 тысяч рублей и выгодный кредит. Автоцентр «Парус». Подробности 5 541 541. 28 июльдә Әлки районы Югары Әлмирзада авыл бәйрәме рәхим итегез. Болгар радиосы тәкъдим итә 30 август Пирамида концертлар залында Болгар радиосының бәйрәм концерты. Катнашалар Айдар Галимов, Гүзәл Уразова, Данир Сабиров, Илсия Бадретдинова, Венера Ганиева, Филис Кахиров, Ришат Тухватуллин һәм татар эстрадасының популяр йолдызлары. Башлана 18 сәгатьтә бәйрәм концертына рәхим итегез. Футбол стадионнарындағы мундиаль төгәлләнде, әқымдағы дөнья чемпионаты башланды. Казанда бу көннәрдә пляждагы гандбол буенча ярышлар бара. Төрле илләрдән иң көчле 32 җыелма команда килгән. Беренче уеннарны без дә карап кайттык. Пляждагы спорт төрләре үтәдә мавыктыргыч булганга күп кенә тамашачыларны җәлеп итә. Хатын-кызлар арасындагы бәйгеләр бигрәк тә популяр. Төз, матур гәүдәләр, уста алымнар һәм җитез хәрәкәткә битараф калу мөмкин түгел. Һава торышы бик тә яхшы. Эссе кояшлы пляжда гандбол өчен шулай булырга тиеш тә. Монда оештыру дәрәҗәсе югары. Уйнау өчен бөтен шартлар тудырылган. Кым да яхшы итеп әзерләнгән. Гүзәл затлар чыгышыннан соң кымга ир-егетләр аяк баса. Уенның башыннан ук көндәшләр бер-берсен сынап, капкалар ягына көчле һөҗүмнәр оештыра башлый. Ярышлар көн сайын иртәнге 9-дан кичкә кадәр дәвам итә. Дөнья чемпионы һәм призерлар ял көне билгеле булачак. Тамашачыларга керү ирекле. Әстерханда Ефәк юлы ралли дәвам итә. Кыеп яуган яңгырлар белән бәйле катнашчыларга сазлыкларны ерып барырга туры килде. Батып калучылар да бар. Мондый чакта узышчылар көндәшләргә дә ярдәм кулы сузарга әзер. КамАЗ мастер командасыннан Дмитрий Стотников бу этапта иң югары нәтиҗә күрсәтте. Айрат Мәрдиев 3нче урында. Иртәгә Ефәк юлының чираттагы этабы Әстерхан һәм Волгоград шәһәре арасында үтәчәк. Мамадыш футболчылары Чикагода узган Unified ярышыннан бронза медальләр белән кайтты. Дөнья чемпионатынан кайтучы егетләрнең күкрәкләрендә медальләр ялтыраса да, поезддан тыйнак кына төшәләр. Көчле һәм өметле яшьләр әле мондый дәрәҗәдәге ярышта беренче тапкыр уңышка ирешүләре. Тимер юл вокзалында аларны якыннары, дуслары каршылый. Башта отбор булды Казанда, Россияны бичендә без Мамадыш командасы. Аннары Чикагога киттек. Шунда группадан чыктык та һәм 3нче урын алдык. Чикагодан туган якларына 3нче урынны алып кайткан егетләр ерак юлдан соң бераз ял иткәч киләчәктә алтын медаль юлларга әзерләнә башлый. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Майстер моны чынга ашырыр. Июль айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан Восстание урамы 23нче йорт. Телефон 267 166. Хәзер һава торышына күчик. Татарстанда кызу көннәр башлана. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта. Бөгелмә Баулас Нахайда кояшлы. Температура 29 градус җыла. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Таныш, Алабугада аяз һәм явым-төшемсез 30 градус. Төньякта Минзәле, Әкерҗе Мензелеевскида урыны белән болытлы, явым-төшемнәр булмый, 30 градус җыла. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта ой-зучан болытлы һава. 29 градуска кадәр җылы булачак. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Прәледә алмашынучан болытлы һава көтелә, явым-төшемнәр булмый, температура 29 градус. Үзәктә Чистая, Нурлат, Аксубайда болытлы, ләкин явым-төшемсез, 30 градуска кадәр җылы көтелә. Алда көннәрдә шулай ук кызу булачак, явым-төшемнәр ихтималы аз.
Башкалабыз Казанда булытлы һава көтелә. Яңгырлар булмый. 28 градустан 30 градуска кадәр чыга. Көн чыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 49%. Төнлә һәм иртән көчле магнит бураны көтелә. Сәламәтлек үзгә игътибарлы булыгыз. Әлегә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шхапова таныштырды. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.